Mara rayonu boylab maktablar, desatlar, klublar işledik indi, plitkalar işledik işte. Hazır mında, ana любой нәрсе кушар шуны эшлибез инде. Зарплатаны әйбәт түлиләр, бөтен кеше тырышып, яхшы итеп эшли. Ана качественный чыга, ана күрәсез. Яшьләрне өйрәтәсе алар безгә алмаш бит инде. Безне инде алмаштырабыз бит инде халылар 55, мында 60 яшьлектәр. Алар бездән күреп өйрәнәләр инде. Шулай бит.